Алия, без карыйсы кино нәрсә турында икәнен беләсеңме? Бәхет, мәхәббәт турында булырга тиеш. Бәхет. Нәрсә ул бәхет? Без бик еш бер-беребезгә бәхет телибез. Һәркем бәхетле булырга тели. Бәхет турында шагыйрьләр шигырьләр яза. Без исә аларны яратып укыйбыз. Алия, син үзең бәхетлеме? Бәхетле. Бәхетне бит һәркем үзенчә аңлый. Мин бәхетне сәламәтлектә күрәм. Дөрес, бәхетне һәркем үзенчә аңлый. Бәхетле булу өчен бик күп нәрсә. Көн күрү уңайлыклары, сине ярата торган кеше, үзең теләгән эш һәм башкалар кирәк. Алия, синең хыялларың бармы? Хыялларым? Әлбәттә бар. Хыялсыз кеше буламы ни? Хыялсыз кеше канатсыз кош диләр. Әйе, хыяллардан башка тормышны күз алдына да китереп булмый. Хыял кешене бала чагыннан озата килә, яшәргә көч бирә. Кешенең зур-зур планнары, хыяллары була. Хыял белән бәхет бер-берсенә бәйле. Һәркемнең бәхете үз кулында, минемчә, Гөлия. Әнә безнең якын дусларыбыз да килеп җитте. Исәнмесез, кызлар? Исәнмесез? Хәерле кич, кызлар. Хәерле кич, кызлар. Әйдәгез, утырыгыз. Сез бик тиз килеп җиттегез. Безнең вакытыбыз бар әле.